Әлеге жырның көй авторы кім? Min yaratam, sine Tataristan, horor halkın için yaratam. Күрнекле композитор, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Роберт Андреев. Исәнмесез, Роберт абый? Хуш килдегез. Исәнмесез. Һәр татарның йөрәгендә, күңелендә һәркем бу җырны бик яратып, зур горурлык хисләре белән башкара. Менә бу җырыгыз ничек язылды? 1990 елның август айында безнең дәүләтебез, Татарстан дәүләте мөстәкыйльлек игълан итте бит, 30 август көнне. Менә шул көнне мин Роберт Ракиповның шигырьләр җыентыгын алдым да, менә шушы "Мин яратам сине Татарстан" дигән җырның текстын карадым, бик ошады. Сезне рухландырып җибәрде. Шундый рухландырды, шундый тәэсир итте, чөнки аның эчтәлеге шундый матур. Шушы текстны мин баян алып, магнитофон тасмасына яздырдым да, 94 елга кадәр аны инде үзе эшчәннәр җырлап, үзем дә җырладым инде. 94 елдан бирле Салават аны үз репертуарына алды да, шулай итеп менә хәзерге көнгә кадәр. Монда инде Салават җырлады, бик матур итеп җырлый. Рафаэль Ильясов аны бик матур җырлады. Америкада, Индиядә, Канадада җырлады. Менә шуннан инде җыр таралып китте. Кайда татарлар яши ди җир шарында. Аны менә 1-2 ел элек бөтен татарлар җырлап, минем җыр җир шарын әйләнеп чыкты. Әле мин бер хыялым бар, беләсезме? Международный космическая станцияда МКСта менә "Мин яратам сине Татарстанның" бер куплетын хотя бы мәтәм космостан яңгыратырга иде, шундый хыялым бар. Мин инде масай мактанып әйтәлем, менә мин шундый музыка яздым дип әйбит. Җыр халыкка кирип китте, халык яратты, үз итте менә. Инде аны безнең беренче президентыбыз Митимир Шарипович аны бу халык гимны дип әйтте. Шуңа күрә җыр яши, җыр яшәсен, җырласыннар. Мин шуңа шатланам, гурланам. Һәм әйтергә кирәк, хоккей уеннарында да команда җиңү яулаганнан соң нәкъ менә шушы җырны җырладылар. Җиңү җыры. Беләсеңме, минем тагын бер теләгем бар. Берәр хоккей уенына килеп, боз өстенә чыгып, үзем җырласам дип шундый уен бар. Роберт абый, инде хәзер сезнең башкаруда да әлеге халкыбызның гимны булган җырны ишетеп үтәсе килә. Мөмкин булса, бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Min yaratam, sine Tataristan, halkların için yaratam. Kükürep yaşnep yağan, yağmurların için yaratam. Әфәрин, без яратабыз сине Татарстан. Роберт абый, бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә сезгә шулай канатланып, иҗатта кайнап яшәргә насыйп булсын. Амин, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм барлык безне караучыларга кайнар сәламнәребезне юллыйбыз.